Yazıcılar Birliği'nde Beyram Ruhu Tatar tilindagi edebi eserler belgesine netice yasıyorlar. 1000 yarımga yaqin şuşu yazma kelgan ekan, bu belgede qatnashuv bu bizning millatimizda ne kadar ruhiy boylik, ne kadar talant iyalari bor ekan degansiz. Zalda jеңүчеләр һәм мәртәбәле жюри конкурска килгән эшләр белән кем язганын белмичә генә танышалар. Әсәрләрдә авторларның тәхәллүсе генә күрсәтелә. Нәтиҗәдә җиңеп чыккан эшләр арасыннан проза жанрында нигездә ир-атлар, шигърияттә хатын-кызларның иҗат итүе ачыкланган. Шаккаттырды безне 15 роман килде. Барысында ир-атлар язган. Төрле чырлар сурәтләнгән. Тарихи романнар бар. Урта гасырлар. Һәм алар арасында бик төрле кешеләр бар. Geografiya cəhətindən bulsunmu, yaş cəhətindən bulsunmu? Onlar җирдә яшәп өлгерсенгә, onlar җирдә сөеп өлгерсенгә. Шагыйрь Лилия Гыйбадуллина иҗатының шиге юк икәнен исбатлады. Китаплар авторы күп кенә әдәби конкурслар лауреаты ул. Бу бәйгедә аның әсәрләре 4 номинациядә җиңеп чыга. Җиңүчеләр арасында шактый танылган авторларда әле яңа гына яза башлаган яшьләр дә бар. Кайбышчан Ләйсән Абдрахмановага 17 яшь, кечкенәдән иҗат итә. Яшүсмерләр өчен хикая номинациясендә 3нче урын ала. Бу әсәрләрем минем конкурс өчен генә түгел, ә ничектер үземнең күңелем теләгәнгә языла. Индер сорауларга җавап эзләп языла. Язучы Хәбир Ибраһимов исемлек дигән повестен бу конкурска дип махсус язган. Аллаһка шөкер, шундый конкурс килеп чыкты. Һәм ничектер мин күрәм, материал теге стимул да булгач. Bütün әйберен ташлап, bütün эшемне ташлап, шушы нигә әсәргә алындым һәм миннән язып бетердем. Иң иҗади роман номинациясендә Зөлфәт Хәкимнең 1 сәгатьтә ничә мизгел бар әсәре 1нче урынга лаек була. Идеясе чит илдә Германиядә хастаханәдә ятканда туган. Кайткач яза башлый, көтелмәгән җиңү ди. Авырган килеш роман язып 1нче урынны алу ул моңа ничек дип әйтим, ул миңа ниндидер стимул, ниндидер сихәтле тәэсир итте әлбәттә. Инде сөендергәне шул, димәк, мин үз эшем белән шөгыльләнәм. Бу бәйге язучылар өчен илһам булса, әдәбият сөючеләр өчен көн кадагындагы әсәрләр. Конкурс дәвамлы булыр ди Марат Әхмәтов. Бу бәйгенең киләчәге бар һәм дәвам итәчәк дибез. Тормыш мөхитебез үзгәрә башлап барганы белән исәпкә алып, менә бу күшегеп килгән безнең күңелләренә әдипләребезнең, шагыйрь язучыларыбызның әзрәк җан җылысы өрү иде. Шуңа күрә без үзебезнең максатыбызга ирештек дип саныйм. Бәйгедә җиңгән әсәрләр Идел, Ялкын, Казан утлары журналларында басылып чыгачак. Романнарны аерым китап итеп нәшер итәргә җыеналар. Фәризә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.